Әфганстандагы президент сайлауда төп намзәтләрнең берсе булган Абдулла ике сайлау комиссиясының сайлау канунын бузуын белдерде. Икенче тур сайлауга чыккан Абдулла башкала кабулда чыгыш ясап, сайлау комиссияләрен 6 очракның 5-ндә канун бузуда, шул исәптән Хират вилаятендә бирелгән тавышларны чүпкә ташлауда гаепләде. Әмма шикаятләрне кабул итү комиссиясе президентлыкка намзәтләрдән шикаятләр алуны тәмамлады. Гыйракның көнбатышындагы Анбар вилаятендә Әл-Каидәгә бәйле Гыйрак Ислам дәүләте һәм Левант исемле төркемнәр әгъзалары Фәллүҗә шәһәр буйлап хәрби парад уздырды. Алар Гыйрак полициясеннән һәм хәрбиләреннән тартып алынган яки урланган машиналарны күрсәтте. Пакистанның төньяк көнбатышындагы Хыбыр Пахтунква вилаятендә шәфкать туташлары үзләренең бер хезмәттәшенең бер ир-ат табиб тарафыннан җинси каныгуга дучар булуын әйтеп протест белдерергә чыкты. Җирле хакимият ул табибка карата чаралар күрмәгән чиракта шәфкать туташлары билгесез вакытка эш ташлау белән яный. Таҗикстанда хәмер җитештерүче ширкәтләр Үзәк Азиядәге башка шундый ширкәтләрдән азрак акча казана. БМО сәламәтлек саклау бүлегенең еллык хисабына караганда, элек Советлар берлегендә булган 15 ил арасыннан иң аз шушы ил Таҗикстан. Бу илдә кеше башына елына 2,8 литр хәмер эчелә. Күрше Үзбәкстанда исә елына 4,6 литр эчәләр. Тифлистә Грузия Кызыл Хач оешмасы кан бирүче ихтыяриларны арттыру максатында кан җыю чарасы уздырды. Бу чарада катнашкан кан бирүчеләр арасында Юстиция министрлыгының җинаятләргә каршы көрәш бүлеге хезмәткәрләре дә бар иде. Җыелган канның күпчелек өлеше лейкемия авырулы балаларга биреләчәк.